Ел сайын башкалабыз Казанда халкыбызның мәшһүр җырчысы Илһам Шакировка багышланган концерт тамаша оештыру күркәм гадәткә әверелде. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясыннан Мөршидә Җихан репортажы. Мондый затлы сәхнәдә җырлый башлаганчы Илһаметдин мәктәп яшеннән чыккан була инде. Язмыш бик күп сынаса да Илһам Шакиров татар җыр сәнгатен өр-яңа баскычка күтәргән. Бөтен Россия алтын Аполлон премиясе иясе, ә иң мөһиме халык мәхәббәтен яулаган легендар җырчы булып таныла. Җырчыларыбызга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә бүген без үзебез сигнал гына бирдек. Әлеге концерт узачагы турында. Һәрбер артист үзе теләк белдереп, шушы концертта катнашырга теләк белдерде. Һәм без быел әзрәк кенә үзгәртеп оркестр ярдәмендә үткәрергә булдык. Илһам Шакиров яшь башкаручыларга бер кайчанда халык җырларын репертуардан калдырма дип киңәш бирә торган була. Ул миңа һәр вакытта үз репертуарындагы иң катлаулы җырларны җырлатты. Мин бик үпкәле дигән маларга. Нишләп инде миңа гына ул, нигә аны башкалар җырламыйлар, ничек ул башкаларга бирми аны. Аның да шул бер филармониянең җыелышында, коллектив җыелышында әйткәне бар. Ник берегез минем янга килеп берәр киңәш торасың, берәр Салаховтан башка дип инде. Беренчедән әйтәсем килә, бу минем өчен бик зур вакыйга. Чөнки Илһам Шакиров ул легенда. Мин аны белдем, күргәнем дә булды. Мин кичкән вакытта җырлаганда, ул безгә Сабантуйга кайта, Питрәшкә. Шунда бергә бер сәхнәдә җырлап үскән малай инде мин. Концерт барышында Илһам Шакиров биографиясеннән кайбер мизгелләр сәхнәләштереп күрсәтелде. Бүгенге концертта алып баручылар юк. Алып баручылар ролендә шушы театр актерлары. Алар инде аның үзенчәлеге шунда, һәрбер актер кызмы ул егетме Илһам абый Шакиров исеменнән сөйлиләр, аның исеменнән чыгыш ясыйлар. Теләсә кайсы артистны тотасыз да йолдыз дип атыйсыз дип фикерләре белән уртаклашты концертка килгән тамашачы. Хәзерге вакытта менә артистлар китте безнең, ниме? Һәрберсен йолдыз диләр, ниме? Менә монда сезнең нигездә бик гаепле. Менә бу ниләр телевизияләр. Менә әле чыгып җитә алмыйлар, йолдыз ясыйлар. Бу йолдыз булу өчен күпме тир түгәрәк кирәк. Менә ул йолдыз булу өчен Илһам абый Шакиров, Әлфия апа Абзаловалар, менә аларны әйтсен дә йолдыз дип. Шулай шул. Шигърияттә Тукай, музыкада Сәйдәш, сынлы сәнгатьтә Урманчы, сәхнәләрдә Илһам Йолдыз. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.